İsənlərmisiz, sağlarmısız? Efirdə muzikal qoyma hit parады min Gülnaz Səfərova həm bu adnanın 15 populyar jırşısı. Olda elə bizning şoqti vaqt var. Şoğa görə edəgiz aşıqmışı. Hər bir jırşı turunda ayrım tuqtalıb, təfsilləb söyləşik. Bu adnada hit paradda яңа барлыкка келген исем Ранил Нуриев. Жыршы егетнең үзе белән таныштырып туру кирәкмидер дип уйлыйм. Аны инде күпләр белә, таный, ә кызлар аның белән аеруча кызыксына. Нуриев үзе дә бөтен дөньяга мин буйдак йөргән кызым юк дип сөйләп йөри. Ә күптән түгел генә Татар радиосында аңа сорау биргән бер кызны егет хәтта үзе белән свиданиягә, картингка чакырган иде. Тик Ранил сүзләренчә, ул кызның телефоны ни өчендер һаман җавап бирмәй икән. Эй, билгесез сулу, сине эзлиләр, җырлый эзлиләр. Ранил 15-нче урында. Нәрсә булды синдә? Миңа нәрсә булгандыр, шаярмый көлми идем, дөньяның матурлыгын күрмәдем. Берни дә кызык түгел, юктан да төшә күңел, нигә шулай икәнен мин белми идем. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяның Кышарга әзер, син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Яратуымны үземдә белмәгәнмен, күкләрдән йолдыз эзләп йөргәнмен. Кадерне белмибез шул, югалтып карамыйча, кояшсыз кала яздым мин аңламыйча. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяның кышарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Никадәр матур кызлар яулый алмый йөрәкне, синнән башка бер кемдә кирәкми. Күкләргә менеп була, син булсаң яннарымда, дөнья матур без икәү бергә чагында. Син минем янымда, бар дөнья көлә хәзер, мин бөтен дөньяның кышарга әзер. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Син минем янымда, мин синең янымда. Син минем янымда, бар нәрсә тәмле хәзер, тауларны күчерергә мин инде әзер. Мин бөтен дөньяны кышарга әзер.
Ранил жырлый изли, чираттагы жырчы Индива би хит парадының 14-ші урынына түшіп отырған. Отырған деп айтты, ол образлығын айтты. Шынлықта есе Индиваның бір орында отырып тұрғаны да yok. Ол қары уақытны бейі, сәхнәдә дә, сәхнә артында да. Һәм әле биіп кенә дә қалмай. Үзенең яңа идеялары белән шакка тора. Менә мәсәлән, әле күптән түгел генә булып узган Татарча солянка концертында Индива сәхнәгә үзе белән бер төркем биючеләр һәм карават алып чыккан иде. Шып-шын, зур тимер карават. Шулай итеп, җырчы үзенең чыгышына шоу элементлары кертергә теләгәндер дип уйлыйм. Тамашачыны аптырашта калдыра алды. Димәк, теләгәненә иреште дияргә була. Шушы концерт видео язмасын без тиздән музыкаль койма хит парадының алдагы чыгарылышларында күрсәтербез. Әлегә әйдәгез барыбызга таныш клибын карыйк. Мизгелләр 14-нче позиция. Yazlı günler Ekiyette sürlüydüler Mimikları bile miske düşer İstep kalatırgan mizgiller Güzeliydi suyu bakşaları Şerşek aktı hoş isli güller Mehabetinin varmaz sokmakları Anlatılmazlar sihri mizgiller Кайбер җырларның сүзләре шундый гади, рифмасы артык примитив булып тоела. Тик минемчә, кайбер вакыт артык тирән мәгънәле, эчтәлекле җырлардан да ял итә белергә кирәктер.
Алдағы жерда метафора, гипербола, шағыштыру кебек төшенчәләр гомумән дә юк. Барысы да бекади. Сүзләре бер тыңлаудан истә кала. Кодалар, кодашалар, туганнар, тумашалар, бергәләшеп күңел ачалар. Инде хәзер шушы юлларны Илшат Япаровка кушылып бергәләп кабатлыйк. Туганнар җыелган җиргә фәрештәләр куналар, күрешеп бер утырганда яшәргәндәй булалар. Туганнар, тумашалар, кодалар, кодашалар, калем берешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Туганнар, тумашалар, кодалар, кодашалар, калем берешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Bu bәхетле минутларда яңгырый җыр шат көлеш, нинди матур гырык-гадәт, бергә кунакка йөреш. Туганнар, тумашалар, кодалар, кодашалар, калбешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Туганнар, тумашалар, кодалар, кодашалар, калбешеп, җырлап көлеп, бергә күңел ачалар. Популяр җырчыларны барлавыбызны дәвам итик. Бу атнада музыкаль койма хит парадында хәтта 2 Сәйфиев. 12нче урындагысы Ленар Сәйфиев. Хит парадта очрашмый тагын кая очрашсын бу 2 брат. Алар бит сак белән сак кебек. Һәр вакытны икесе ике якта төрле гастрольләрдә чыгыш ясап йөри. Ленар әле бу атнада гына Салават, Уфа якларыннан җырлап кайткан булса, инде киләсе атнага Алла бирсә, татарча солянка составы белән кабат Башкортстан якларына юл тотачак. Нәрсә дип әйтим? Яраткан җырчыгызны үзегезнең шәһәрегездә каршы алырга әзер булыгыз. Ә без исә Ленарның хит парадтагы җырына тукталыйк. Исем китмәер идем бер кемгә, гашык булсам була идем бер кемгә. Ни булды соң җанга тынга таба алмыйм, мин үземне үзем хәтта аңлый алмыйм. Ойлар бары тик сиңа чабалар, еллар тик сине эзләп табалар. Менә күз ата әсин бер генә, йөрәктә минем син генә. Ойлар бары тик сиңа чабалар, еллар тик сине эзләп табалар. Менә күз ата әсин бер генә, йөрәктә минем син генә. Сине күргәч омтылды бары галәм, сиңа хәтле бөтен нәрсә шу булган. Сине күрсәм язар булам мин хушытам, шибәрләр күп бит син генә гел башка. Ойлар бары тик сиңа чабалар, еллар тик сине эзләп табалар. Менә күз ата әсин бер генә, йөрәктә минем син генә. Популярлык Фирдүс башына ишелеп төште дисәм дә дөрес булыр. Фирдүс кая гына барса да аның муенына һәр вакыт асланырга гына торалар. Фотога төшер өчен, автограф алыр өчен һәм гомумән яраткан җырчыларын тагын бер мәртәбә генә булса да күрер өчен. Кызлар, ә минем сезнең өчен бер шәп яңалыгым бар. Тиздән Тимаевның дусларга дип исемләнгән җырына клип төшерелә башлаячак. Һәм нәкъ шушы клипка дип біз озын буйлы, шибәр һәм шәп фигуралы кызлар эзлибез. Әгәр дә сез үзегезне бу параметрларга туры киләм дип саныйсыз икән, хәзер үк safarka@mail.ru адресына хат язып салыгыз. Мин сезнең хатларыгызны хәзер үк тикшерә башлармын. Әлегә әйдәгез Фирдүснең инде таныш клибын карап китик. Сөясеңеме дип сырыйсың, сен мине ничек түзимсің. Тормыш гүлен синнән башка, ялгыз ничек езимсің. Сөям җаным, үзле сөям, сөю барлык дөньяда. Ышан җаным, син булмасаң, алыр миңа бу
Бу атнада бірінші онлықны башлап жіберуші Айдар Галимов Қазанда өткен 6 күнлік сольный концертларынан соң телефонын сүндіріп қойып, үйінде бекленіп ял етедірінді дейсем, юқ. Әлі бу атнадағына ол Самара, Тольятти яқларында концерт қойып қайтқан. 16-сынан 23 ноябрьге қадар Уфада концерт берешек. Айдар, оңышлар сеңа. Біз қар уақытны сенің білен. Сен хит-парадта біздің білен. Қышқа кірген сайын түс сағышы Күші бара менім көңілге Тұрмыш бақшамдағы яшілік гүлім Сары яфрақларға көмілім Әйтірсің бір мезгіл не бары Өтілген, сөтілген ғұмырым Шул мезгіл ішінден ішіме тапқырлар Үзіліп ялғанды көңілім Әйтірсің бір мезгіл не бары Өтілген, сөтілген ғұмырым Шул мезгіл ішінден ішіме тапқырлар Үзіліп ялғанды көңілім Күзлер сары қышлар салқын екен Ұзын екен айсыз түннәрі Шундай ялғыз түнді еш қатырлим Гармон тартып жырлап жүргенім Әйтірсің бір мезгіл не бары Өтілген, сөтілген ғұмырым Шул мезгіл ішінден ішіме тапқырлар Үзіліп ялғанды көңілім Әйтірсің бір мезгіл не бары Өтілген, сөтілген ғұмырым Шул мезгіл ішінден ішіме тапқырлар Үзіліп ялғанды көңілім Эльмира Сулейманова деген жыршыбыз хит-парадта мәхәббәт турында жырлауын дәвам итә. Әмма ләкин реаль тормышта, шынлыкта аның башында мәхәббәткә гомумән дә урын юктыр дип уйлыйм. Әлегә ни өчен дигәндә ул үзенең зур сольный концерт программасын әзерләнә. Көн-төне репетицияләр, яңа җырлар яздыру, яңа кием тектерү һәм шушы концерт белән бәйле 1000 төрле башка эш. Концертта нәрсә булачаксың? Шоу, кабатланмас тамаша ише шактый тапталган сүзләрне кулланмый әле. Беренчедән, Эльмира сезгә инде үзенең таныш хитларын һәм яңа җырларын башкарачак. Икенчедән, концертны Раил Садриев алып барачак. Димәк, концертта юмор да булачак дигән сүз. Калганын сез үзегез килеп күрерсез. Иң мөһиме, 27 ноябрь 12 дигән мәгълүматны исегездә калдырыгыз. Эльмира Сулейманова исә хит-парадта 9-нчы. Яратам дигән була, елмаеп көлгән була, мәхәббәтне бары сиңа сакладым дигән була. Карадым күзләреңә, шаныдым сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Карадым күзләреңә, шаныдым сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Узата килгән була, вәгъдәләр биргән була, үрмәгән урындыкка да утыртмам дигән була. Карадым күзләреңә, ышанмыйм сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Карадым күзләреңә, ышанмыйм сүзләреңә, яратканнар сөйләп йөрми, ярата сүзсез генә. Эфирда музыкаль койма хит-парады дәвам итә. Алда безне 8-нче урын көтә. Әлеге почетлы урын хуҗасы бу атнада Ринат Рахматуллин. Сез ничек уйлыйсыз? Минемчә, Ринат тормыш китабы ише салмак композицияләргә күчүгә ничектер басылып киткәндәй булды. Тынычланды. Бу җырны башкарганда үзенә генә хас бию манераларында кулланмый башлады. Ә бит сәхнәдә сикреп биеп, тыпырдый җырлаучы Ринат сагындырды. Ринат Рахматуллинга «Тукта яңгырны бәреп егарлык» хит кирәк. Ринат,
Biz kütәбез. Әкияттәй булсайды тормышның эштәлеге, кайгы хәсрәт күрмичәлә яшәсәң генә иде. Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән, җырлый килик шаярышыйк, калганын Худай белгән. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барысына, кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр, җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Ничә еллар дәвамында үзенең шәхси тормышын яшерә килгән Иркә соңгы араларда масса күләм мәгълүмат чараларына ачыла бара. Никахы турында сөйләде, туен күрсәтте, ире белән таныштырды. Һәм сенсация яратучылар өчен тагын бер яңалык. Иркә чынлап та Айсылу исемле кызы барлыгын дәлилләде. Моны инде без белә идек дип кул селтәргә ашыкмагыз. Ул сезгә тагын бер сирен ачырга тели. Ләкин анысы инде сонлы концертында булыр. 7 декабрь көнне Уникс концертлар залына килсәгез, ул барысында үзе сөйләп бирер. Мин сезгә шулай булыр дип ышандыра алам. Ә хәзер инде төрле серләрдән шып-шын позитивка күчик. Иркә һәм аның Карлыгачта хәбәрем юк дип исемләнгән җырына хит-парадның 7нче урынын тапшырабыз. Я бозлы суга саласың, я утта яндырасың, я күккә алып ашасың, я ташлап калдырасың. Авыл артындагы тауның итәге тулы җиләк, төшемдә син ак күз аты, өстеңдә аппак күлмәк. Безнең инешнең ярына аяк кырган Карлыгач, Карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына аяк кырган Карлыгач, Карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына аяк кырган Карлыгач, Карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына аяк кырган Карлыгач, Карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Музыкаль кайма хит-парады буенча зур адымнар белән алга. Беренчелеккә омтылучы тагын бер җырчыбыз Илнар Сәйфиев. Илнар шулай омтыла, җырлый, сәхнәдә узып киткән 10 ел вакытын сизми дә калгандыр. Без дә сизмәдек. Талбишек җыры белән беренче тапкыр телеэкраннарда күренгән Илнар Сәйфиевны хәтерлисезме? Шушы урында "Эх, вакыт" дигәннәре дип өстәп куяр идем дә, өстәми торыйм әле. Ни өчен дигәндә, Илнар Сәйфиев ник бер үзгәрсен. Шулук йөз, шулук моң, шулук чәч һәм шулук буй. Бары тик җырлары гына үзгәреп тора. Гомернең мизгелләре 6нчы позиция. Silkilep attan şaplarda Birleviklerge parla Birleviklerge iyerip Yaşlığın tül parla Ömrünün her mizgilinde Ütken yılına parla Bezinin ömrünün varım Senetler sül parla Ömrünün her mizgilinde
өткен шақта ағын суларға қуара ағын суларды құттатып өмірлер өтіп бара өмірдің әр мезгілінде өткен юлыңа қуара біздің өмірмен ұлыларын сәғатлер суыз бара өмірдің әр мезгілінде өткен юлыңа қуара біздің өмірмен ұлыларын сәғатлер суыз бара. Бірінші бишлік. Бұл анада 5 сан астында Илдар Ахметов. Илдар Ахметовны соңғы араларда бекеш қына Булат Байрамов һәм Лейсән Гыймаева компаниясында күрергә була. Аларны әлбәттә концерт берләштереп тора. Илдар белән Лейсән концертларын ни өчен нәкъ менә икесе бергә куярга булганнар соң? Бу сорауга аларның берсе дә ачык кына җавап бирми. Ничектер әлеге сорауны алар шитләп үтәргә тырыша. Нәрсә тик бу адымны берничек тә мәхәббәт белән бәйләп карап булмый. Димәк, башка версияләрне тикшерергә кирәк. Әлегә сүзне Илдар Ахметовның үзенә бирик. Бәлки бераз тынычланыр иде. Соң булса да мине аңласаң, сайлар идем бары сине генә. Үткәннәргә юлыны таба алсаң, каян гына табыйм даваларын, әрне үзгәләнегән күңелгә. Сине аңлый белмәгәнем өчен үкенергә калды өмергә. Каян гына табыйм даваларын, әрне үзгәләнегән күңелгә. Сине аңлый белмәгәнем өчен үкенергә калды өмергә. Хит-парад баскычлары буенча искәрәк күтәрелүебезне дәвам итик. Бу атнада 4нче урын хуҗасы Эльмира Нәгыймованы миңа хәтледә инде булган никахы белән 1000 мәртәбә тәбрикләргә өлгергәннәрдер. Эльмира, 1001нче мәртәбә сине тагын бер тапкыр котлыйм. Җырчы кыз шушы вакыйга шаукымына бирелеп, мәхәббәт хисләренә уралып, хисләнеп йөридер дип уйласагыз, ялгышасыз. Яшь гаилә инде җиң сызганып эшкә керешкән. Эльмираның тормыш иптәше Руслан Керемединов шулай ук җырчы һәм җырлар авторы да әле. Күптән түгел генә ул Эльмирага өр-яңа җыр язып биргән. Тиздән ала бирсә, Нәгыймова әлеге җырны зур сәхнәгә дә алып чыгар. Әлегә барыбызга таныш җырын тыңлыйк. Бәхет дигән тирән күлнең суларыны эчәр идем, синең белән шул күлләрдә аккош булып йөзәр идем. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны яклыйк. Гомер юлы кабатланмый, узган гомер кайтмый юл. Кадрене белеп яшик җаным, һәр минутының бергә вакыты. Гомер үтеп бара, йөрәккәем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып көям, мәхәббәтне саклыйк, ялгышлардан аны
Аңлашылды. Эльмирадан біз яңа жыр көтәбез. Әмнә Ландыштан нәрсә таләп итәргә? Бәлки сәхнәгә кабаттан кыска шортиклардан чыгуын көтәргәдер. Сизәсезме, Ландыш Нигъмәтҗанова соңгы араларда кыска итәк шортиклардан баш тартты һәм озын күлмәкләр шалбарларга күчте. Менә мәсәлән, соңгы тапкыр булып узган Татарча Солянка концертында да Ландыш озын күлмәктән чыгыш ясады. Алдагы концертларда да без Ландыш артыннан күзәтүебезне дәвам итәрбез. Беренче эшлек. Безнең ак бәхетебездән җәйге таңнар көнләшә, бәхетле булыгыз диеп гөл чәчәкләр эндәшә. Сандугачлар күктән сайрый безнең матур бакчада, сайрыйлар алар кадерле саф мәхәббәт турында. Мәхәббәт күзеңдә, мәхәббәт бар икән сүзеңдә, мәхәббәт мәхәббәт бар икән сүзеңдә. Бер-беребезне аңлыйбыз сүзсез күзләргә карап, синдә минем сыман гомерем буе. Яратам күзеңне, яратам бар икән сүзеңне, яратам күзеңне, яратам бар икән сүзеңне. Кемнәрдер әле беренче сольный концертларына әзерләнеп яткан арада, җырчы Раяз Фасыйхов быел инде 4нче сольный программасын тәкъдим итәчәк. Нәрсә үзгәрешсез кала соравына да җавап бирә алам. Һәр елдагыча аның концертында энесе Рәсим Фасыйхов чыгыш ясаячак. Шунысы кызык, элегрәк Раяздан энең эстрадада кайчан җырлый башлар соравына юк, көтмәгездә дигән җавап ишетә идек. Ә быел исә Раяз Рәсим моңа әзерләнә дип әйтеп куйды. Димәк, дуслар, татар эстрадасында абыйлы, энеле Фасыйховларны күрер көннәр бар әле. Әлегә әйдәгез күктән кире җиргә төшеп, хит-парадыбызны алга таба дәвам итик. Бер ялгызым уяндым мин иртән, язу калган күрешмәбез бүтән. Бушап калган төсле булды дөнья, әйтерсең лә яшен сукты миңа. Юк тукта, салма мине утка, җитешмәдек бары бер минутка. Шул минутта барда чыкты юкка. Юк тукта, салма мине утка, атлыйм әле артка ике адым, очратырмын анда сине тагын. Үпкәләүләр узды инде күптән, килмә дип әйтмәс идем бүтән. Кичерүләр беләм җиңел түгел, һаман юксына бит сине күңел. Син юкта, вакыт тукта, атлыйм әле ике ягым алга, сиңа таба, синең янга. Юк тукта, салма мине утка, җитешмәдем бары бер минутка. Шул минутта барда чыкты юкка. Бу атнада иң популяр титулына ия җырчы Ришат Фазлыәхмәтов. Димәк, абсолют хит Ак шымырт та Ак сирень. Гомумән алганда Ришатның хит-парадтан югалганы да юк. Ул биредә пропискада. Ә айлар, адналар дәвамында хит-парадта позицияләрен саклап, популярлар рәтендә кайнашу беләсезме кая алып бара? Туп-туры татар җырына. Номинантлар исемлегендә Ришат Фазлыәхмәтов булыр дип хәзердән үк әйтә алам. Тик менә лауреат исеменә лаек булырмы? Әлегә бу сорау ачык булып кала бирә. Беренче урын
Урамнарда мені йөрим, мен хаман сені эзлим. Бақыт өтсе дә сизмим, бір минутқа да төзмим. Ақшымыр тауақы сирим, мен хаман сені эзлим. Ақшымыр таяқ сиринге, мен ғашық болып йөрим. Ақшымыр тауақы сирим, мен хаман сені эзлим. Ақшымыр таяқ сиринге, мен ғашық болып йөрим. Şeşekler қолымда, тұрам сенің юлыңда. Нелер екен ойыңда, кемнер екен қойымыңда. Ақшымыр тауақы сирин, қайшан яныңа келин. Ақшымыр таяқ сиринге, мен ғашық болып йөрим. Ақшымыр тауақы Ayşan yanına gelim, Ақшымыр таяқ сиринге, мен ғашық болып йөрим. Ақшымыр таяқ сиринге, мен ғашық болып йөрим. Мен ғашық болып йөрим. Мен ғашық болып йөрим. Шоу-бизнес дүниясы ул һава тырышы кебек 40 төрлегә үзгәреп тора. Бу атна үзгәрешләр белән сезне мин Гөлназ Сәфәрова таныштырдым. Инде хәзер тапшыруга нокта куеп сау булашырга вакыт. Исән сау булыгыз.